Сауыт саба шалтыраса, үйге тәртип кредит атар халық мәкәле. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмлі күрәш тапшыруы һәм әлеге мәкәл бүгін дөреслеккә туры килерме юкмы, бүгінге қонағыбыз белән сөйләшеп алырбыз. Каршы алыгыз, эстрадабыз йолдызы, популяр җырчыбыз, автор башкаручы Эльмира Нагыймова. Эльмира, сәлем. Исәнмесез? Сәлем, соңгы вакытта зур гаугалар, хайп, русчасы скандал уртасында инде синең персона һәм Руслан дип әйтергә кирәк. Синең гаиләң. Элеккеге гаиләңме инде хәзер? Шулаймы ни була? Бөтен җиргә кая карама, Instagram ачасың, Эльмира Русланында. Әле һаман тынмыйлар бит әле. Мин хәтта сине бүлдергәнчә, әле теге сиңа сүз биргәнчә әйтәсем килә менә. Күптән түгел YouTube'та синкелер алдынан караган идем. Нагимов дип язган идем. Сразу тегендә подсказка чыкты. Нагимов развод дип. Ай, мин әйтәм, ай. Әлбәттә, бу теге сөенә торган, куана торган әйбер түгел инде. Син дөрес аңлам, ләкин барыбыз без ул турыда бүген бәлкем сөйләшеп алырбыз. Сыра? Синең ята юк. Сырарбыз әле. Иң мөһиме, тәмле итеп пешерергә кирәк булачак бүген. Тапшыруның асылы үзгәрмәде. Пешерергә өйрәтерсең булат. Сине бит пешерә белмәдиләр. Балаларыңны ачлатасың диләр бит, Эльмира. Үзем дә ябыгып ашамыйчам. Ай, Эльмира. 10 ел буе ничек ашадылар икән алар? Ничек Руслан менә 10 ел буе минем белән ябыгып китмәгән микән? Хәзер генә ябык. Яра, булды. Сөйләмибез кешене үзе булмаганда кешене сөйләмибез ярар. Әлегә кирәк түгел. Эльмира, безнең тапшырыбызның шарты буенча бер рецепт бар. Так. Мин үземдә күргәнем юк, дөрес әйтәм. Валлаһи, таба тотып әйтәм. Син курык. Бу бердән куркасың да? Неужели? Реакция. Защитная. Я сразу уклав алмадым. Так, bir рецепт булачак. Мин сиңа аны фотосын күрсәтә алмыйм, чөнки ул миндә дә юк. Ләкин ул рецепт нәрсәдән әзерләнгән, менә шул ингредиентларны җыеп салып пешерәбез. Куябыз да, син шуларга карап, мөгаен бу шундый әйбердер дип чамалап нәрсәдер әзерләргә тиеш буласың. Әгәр дә тапшыру ахырында ул фотоны күрсәткән чиратта күрсәтәчәкләр, аны бирәчәкләр. Чыгаштырып карыйбыз да. Синең рецепт белән килеп булачак. Булырга тиешле фотографияны, әгәр дә очраклы рәвештә дөрес булса, сиңа тапшырыбызның генераль спонсоры булган Курыкма Эльмира булды. Мин ул түгел. Юк, ансымны. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге гранит ультра алюминиевый несокрушимая сила дигән. Менә шундый таба булачак. Бүләккә синеке. Әгәр дә юк икән, без табаны затабыз. Шул рецепт юллаучыга. Аңладым. Киләштекме? Аңладым. Син әзерме? Әзер. Әзер булсаң, әйдә тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я Эльмира, менә бүген нишәптер ингредиентлар күп түгел. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү генә. Гадәттә Сез мине жәлләгәнсез инде. Юк, жәлләгән түгел, мине юк. Монда мин әле уйласам, бик гади рецепт кебек, ләкин мин нәрсә әзерләп булганын башыма да китерә алмыйм. Менә мин китерә алмыйм. Менә син бик оста пешекче буларак. Юк, монда инде ничектер завтрак сыман бу генә пиццага да ясап була. Ну, пицца түгел инде, теге бутерброд сыманрак. Әйбер килеп чыга, бу слоен тесто. Бу катлы, катлы ни? Катлы хамыр, кыяр, сыр, творожный диләр. Творожный сыр. Һәм инде бу теге тәмле балык. Бу бик кыйммәтле балык. Шулай әйтәм бит, бу бутерброд була инде бу. Эльмира, менә әйтсәм хәзер, буларны әзерләр өчен дөресрәге бу рецепт әзерләр өчен сиңа нинди савыт саба кирәк? Кастрюльме, табамы, духовкага тыгыш нәрсәдерме? Духовка кирәк булачак безгә. Духовка кирәк булачак сиңа. Противень. Син димәк буны әзерлисең дә? Пычак бирегез. Пычаклар бетмисең монда? Монда алар, әйе. Так, димәк, сиңа хәзер кирәк пычак, кыяр өчен. Кыярны кырып атасың. Кыргычы кирәк, яхшы. Һәм духовкада пешерер өчен безнең пыяла савытлар да бар, карыйбыз, яме? Бөтенсен дә әзерләп куябыз. Теркада кирәк булыр, наверное. Терка белән кыярны. Аңлашылды. Шулай итеп, кисеп түгел, Әйе, кисеп. Кырып. Алай лучшырак булыр. Яра. Эльмира, шулай итеп, син сораган бөтен нәрсә рәстәлдә. Онда бирдек, уклауда бирдек, угыш, кыргыч та бар һәм менә мондый савыт.
противень урна ярый ма шул? Ярый. Әйдә шуның белән нәрсә Ярый да инде. Кстати, бу шулай Кукмараны күрәсеңме? Кукмара логотипы. Һәрбер савытның астында төбендә Кукмара логотипы төшкән. Я, әйдә нәрсәдән башлыйсың? Мин сиңа уңышлар теләп калам. Башла. Әйдә. Ну, мин ничектер күрәм инде бу кыярны кырырга кирәк кебек. Әгәр дә безнең бутербродлар була икән, алай матурак була. Кырам, Кырасың да камыр өстендә менә бу берсенәдер. зиманнары матур иттереп кенә. Эмир, нәрсә эшләсәң дә, монда син эшлисең, яме, мин монда барбы тик ярдәмче генә. Сөйләштереп торучы, карап торучы дигәндәй. Я. Сөйләшәбезме инде? Сөйләшәбез. Ха, ярыймы сөйләшергә? Ярый. Узган ел Так. ның ахыры дип әйтик инде, ахырлары. Сезнең гаилә өчен, синең өчен дә, синең тормышың өчен дә, гомумән монда гаилә дип әйтәбез инде, балалар. Шундыйрак кискен борылышлы ел булды. Вакыйга әлбәттә инде ул аны иренмәгән кеше генә сөйләми дип әйтик, дөресрәге иренгән кеше генә сөйләми. Руслан белән сезнең юлларыгыз аерылуы, инде хәзер суд карарында да сез законлы рәвештә ир белән хатын түгел аерыштыгыз. Син бу адымга язган ең кадәр без ел ярым барабыз дип, инде мин 1 ел элек, ел ярым элек теләгән 2 ел. Ha? 2 ел барам ул адымга. Димәк, бу әле пандемияда рәхәтле булып чыга. Әйе. Пандемияда инде аннан соң пандемияның җитүе бу үзенә бер катализатор гына булдымы әллә? Юк инде. Юк, мин аңламадым. Нәрсә, нинди җавап? Юк, монда тыңлыйсым килә, иштәсем килә минем. Нинди җавап? Бу адым бит инде бер нидә генә, мизгелдә генә уйланылган адым булмады. Бер көндә генә бер эмоция белән генә һәм дөньяга чыгару да менә ни өчен аны күпләр сорый, ни өчен Илмира чыгарды, яхшы, ни өчен чыгарды? Чыгармыйча булмыйдырмы дип. Юк, чыгармыйча булмыйдыр. Сорау. Нигә булмый иде? Әле монда кергәнче дә сораган, менә кире кайткан булсаң ул көнгә. Тагын яңадан шушы эшне эшләреңме? Эшләр идем. Шул барбы Инстаграмга чыгарыр идем, барбы интернетка. Чөнки минем хәзер бу ул ишекләрне яптым. Хәзер яңа ишекләрем ачылды һәм күңелем шухатлык тыныч, шухатлык рәхәт миңа, шухатлык өйдә. Рәхәт барыбызга да. Йоклый башладым дигән. Мин тагын шушы адымны ясарым. Шуңа күрә күпме шәйнәсеннәр, шәйни торсыннар, шулай дип әйтим әле. Сөйләсеннәр. Иң мөһиме минем күңелем тыныч, иң мөһиме миңа һәм минем балаларыма рәхәт шул. Булды, алайса бөтен сорауларым юк. Бетте. Бу теманы ябып куйык әле. Но шулай да бу темадан инде монда икенчесе дә чыга. Шул эшләр нәтиҗәсендә дип әйтик, вакыйга нәтиҗәсендә синең мин инде күреп торам. Инстаграмда сиңа игътибар артты, интернетта артты, теге ютубта артты. Күп кеше әйтә бит инде хайпанулы инде. Подписчиклар күп кеше хайпанулы ди. Хайпанулы диләр. Булат үзең уйлап карале, халыкка менә шундай бер кызык икән. Кызык, халыкка кызык. Иҗатны, җырлар чыгарабыз, шухатлык, кызыксыну юк. Менә шундай бер чыгарсаң, абынып сөртенсәң, абынып сөртсәң, менә беләсеңме ничек нәрсә? Сугышсалар, кыйнасалар, батырга гына торалар, җигерәләр бөтенесе үзенең комментарийларын язарга, үзләренең акылларын күрсәтергә. Бөтен кеше акыллы бит инде без генә. Үзләрен белмиләр. Менә җыр чыкса, бер инде яхшы хәбәр чыкса, берсе дә теге мактарга җигерми. Ничектер? Нишләптер менә кызганычка каршы мактау сүзләрен ничектер язарга бик бөтенесе дә булдыра алмый. Сүзләрне саранрак инде безнең. Менә берәр нәрсә булган булса, үзенең акылын күрсәтергә. Подписчиклар. Шундый бөтенесе дә молодцылар. Бөтенесе беләләр ничек нәрсә эшләргә кирәклеген дә. Бу ситуация инде миңа калса шулай ук кешенең кем икәнен күрсәтте, шул нинди икәннәрен ярар. Хәзерге көндә яратам бер сорый мине барысы килә бит. Тапшыруның ахырына хатлык. Бер сорый мине. Юк. Руслан шалтыратамы? Ярыймы ул сорауны бирергә? Әйдә мин булайрак уйлыйм. Ярыймы ул сорауны бирергә? Яисә аны гына сөйләшми үзем булды. Юк, ул теге аерылышкач 1 ай буе кайтарырга тырышты. Әмма дә ләкин соң иде. Юк, соңдан да түгел. Ул күрде. Ничектер ничек әйтим инде. Минем кире кайтмавымны аңлады бугай. Аңа һәм ярар, монысы аңлашылды. Тирәнрәк кирмәйбез. Әйтәләр бит, хәтта иң зур җинаятьчеләргә дә шанс бирәләр бит. Юк, шанслар биргәләдеңме син? Ну, шанслары булдымы аның? Булды, күп булды.
Менә бу ел ярым эчендә, 2 ел эчендә. Юк, 10 ел эчендә шанслар күп булды. Ул сиңа ышанмады, син адыңга төшерәле, мин бит Эльмира Сулейманова белән дә эшләгән вакытлар булды. Шул нишләп мине аңламыйча калдык нигә? Юк, менә ансын әйтеп китәм, мин инде ул очракта ул вакытта разводка биргәнем булган идем. Әмма дә ләкин теге ничектер вакыт үткәч, мин икенчегә йөкле икәнемне аңладым. Ясмин әбез тудыбызның аннары мин кире заявлениене алдым. Бу инде шул вакытта бу 5-6 ел, ничә ел? Кая инде хәзер? Сулейманов белән шул 6-7 ел элек. Менә сиңа вәт дисең яңа фактлар. Ярар, булды. Минем бу тема миңа шулай барыбер теге авыр, мишенки ин барыбер гаиләле кеше буларак мин гаиләләр язмасын берсенә дә. Күбрәк телим. Балалар, чөнки әтисез үсә, әтисез үсмәй инде ничек инде әтисез үсә? Ул бит исән, юл аша гына тора, кирип, көндә балаларны күрә ала. Күрә ала, күрәмесең? Үзенең теләге булса күрә ала. Син димәк yapmayacaqsың ул. Конечно, ничек. Нәсем молодец, яме? Yapma. Yapmayım ничек инде. Аралашасы теләсә, теләге булса аралашсын балалар белән. Аралашсын гына. Булды. Дуслар, булдымы? Сауларыгызга җаваплар. Таптыгызмы инде? Ярар. Так. Хәзер шуннан ук Şimdi кичкенә мин башка бер сөйләп торам әле. Әле безнең спонсорыбыз турында. Сөйлә. Алайса монда бик күп сораулар, бик күп бирәсе килә, ләкин тел шунда инде ул. Туя белергә дә кирәк телне. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы. Акционерлык җәмгыяте Кукмара сәүдә маркасы җәмәгать әлеге савыт сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Монсы беренчедән, икенчедән аларның бар фирменный кибетләре Кукмарада, бар Казанда 4 кибетләре, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23Б, Ленинградская урамы 27. Әйткәнемчә, Инстаграмнары да бар, кирип языла аласыз, Кукмара Official дигән, менә Кукмара посуды, анда төрле акциялар уза, адреслары анда тагын күрсәтелгән. Алыгыз табак, казан, кастрюль, уммен нержавейка дисеңме, бәлешләр өчен, төрле пироглар өчен, шулай ук бик күп төрле савыт саба Кукмара кибетләрендә. Зур рәхмәт аларга. Бик әйбәт табалар, әле дә кулланам. Үзем дә яратам. Әле ничә ел элек, менә тоже 8 ел элек булган идем. Күптән инде. Син берсендә Эльмира белән килгән идеңме? Сулейманова белән, берсендә Руслан белән. Юк, берсендә үзем генә килгән. Үзең килдең? Әйе. Намруслан белән килгәндә бар иде. Һаман да шушы табалар менә исән, Аллага шөкер. Һаман да хезмәт итәләр. Димәк, син бик ипләп кенә кулланасың. Кулланмыйм. Әллә, син битне кулланмыйсың, точно, син битне пешермисең. Яра. Шунда ята инде тузан җыеп. Яра, ну пешерү темасы дигән чынлап. Ни өчен шул дип язалар? Эльмира битне пешерү балаларын ашатмый дип. Ул сорауны бирдем. Менә ачуым чыкты, шулай яздым әле диде. Син дә бит минем турында нәрсә генә язмадың диде. Моны Руслан әйткән яшьләй. Яхшы. Ну балаларым нәрсә ашы ярар, әйтмә. Иң яраткан ризыклар. Насим пешергән идерисме бик макта башыга. Пицца яраталар. Пицца, инде улым минем лапша ярата. Пельменни ярата, та нәрсә ярата инде. Нәһә пельмен дигән битне сәтен. Кибеттән ала да пельмен. Ашат икән. Юк, шуннан элек ясыйдырым, хәп кибеттән алам, просто мин беләм каян алырга, нормальный. Ай. Яра нәрсә? Әйе. Кеше сөйләмичә тормый инде ул. Ой, бөтен кеше шулай үз куллары белән ясый. Ни ясый инде, әнигә кунакка кайтабыз, Аллага шөкер теге. Домашний пельменнәр ашыйбыз. Хәзер тапшырны караган кешеләр мондый тырнаклар белән ничек пешерә икәнсең ул дип. Яра инде. Алар ясын, алар шулай матур итеп ясыннар өчен ясатам бит мин. Яра, синең хәзер кызыңа ничә яшь? Кызыма 5, 6-нчы китте. Әле куласына керә башладымы улыңа? Улыма 8, 9-нчы яшь китте. Ул димәк 5-нче сыйныф? 2-нче сыйныфта. Укулары ничек? Аллага шөкер. Үзем ашаган. Теләп йөриме укырга? Бик молодец, бик тырыш. Теләп йөри. Аллага шөкер. Менә шуннан әйтәм, без бернинди подготовительныйга да йөрмәдек.
bir деген ничектер. Балалар бакчасына йөргәндер бит инде. Балалар бакчасына йөрде, әмма ләкин менә ул 3 яшында ук уже инглиз теле белән кызыксына башлады, үзе бөтен төсләрне, бөтен саннарны беләдер. Үзе юк анда, бөтен менә төсләрне, хәтта мин кайберләрен белмим, ул белә минем. Yes. Так, Шуннан. Шуңа күрә ничектер Аллага шөкер, үзе самостоятельный гел үзем ашаган. Ой, улым үзең аша. Улым үзе. Кичкенә сәле кичкенәрәк. Юк, кызым әзгенә нирәк, ялкаурак. Деген ничектер. Кызым әзгенә ялкаурак, кемгә ашаганын белмим. Менә улым инде вис үзем инде менә мустақил, молодец. Юк, инде икесе дә молодцлар, Аллага шөкер. Минем кызым матур бий, матур җырлый. Менә музыкаль сәләтләре, ха? Музыкаль сәләтләре. Димәк, улында түгел, кызында музыкаль сәләт бар. Улым инде хәзерге вакытта дугалар белән бик кызыксына. Менә мин аларга кич саен яткан саен укыйм. Үзем дә укыйм мин. Гомер буе инде Аллага шөкер. Менә ятлый, бер мәнне үзе сүрәләрне үзе сөйли башлады. Чөнки ул миннән ишетеп, көн саен ятлаган хәтта. Фатиха сүрәсен, менә хәзер Әл-Ихлас сүрәсен, хәзер әкрен генә Нас белән Фәләкне ятлап бара инде. Уже ятлады инде почти. Менә бит. Аллага шөкер. Кем белә бит, иманлы балалар булсыннар. Амин. Иманлы балалар ярар. Теге мактануымнан әйтеп түгел, мин улым турында гына сөйлим инде. Үзең ашаган. Oyda düşün. Kız bala bitmedi, kız bala. Yok, kız bala da Allah'a şükür. Просто мен әзгенә әйтәм, менә теге Ясмина белән заниматься итәргә кирәк. Менә заниматься итәбез. Менә вакытын җитәмәсәң занимация итәргә. Идә булганда мин заниматься итәм. Идә булмаганда сеңлем заниматься итә. Ул менә теге букваларны өйрәнергә, менә теге ничектер кызыксыну юк аның. Ясмина битме? Ясмина. Мин беренче сыйныфка кергәндә хәреф кенә таный белә идем. Мин хәтта уңга хәтта саный белмәй идем. Өйрәнерсең. Бөтен гомерең алда. Бездә шулай. Балачаклар дисәгә, бала уйнар икән, уйнасын. Мин хәтта шарты беләсезме, урта биреләр ягын. Бер кашын әйткәнем юк. Мине бик нык өйрәтергә теләгәннәр санарга. 1 2 3 4 5 дибеме? Рәсем чик мин санаганмын. 1 2 Әйме? Ча, 1 2 ча. Менә 1 2 ча. Нәрсә дигән кебек. Менә 2дән дә артык мен китмәгән. 1 2. Я бәйләнмәгез. Күзегезнең саннарыгыз белән. Я. Монсы да булды. Син бит ир кешегә ул килешән җиттер. Кыз кешегә тегин. Ярар, әле булыр, әле бурышмада 5 яшьлек баладан профессор ясамакчылар. Элгәре. Әнә җырлый бит бит. Күңел димәк, күңел халаты шундый. Менә всё, шунсын үстерергә кирәк. Бик нишкә күңелле безнең. Ой, нишкә күңелле. Ансы белән дә бик каты мин ашаган. Кызым. Ул ягы белән миңа бик ашаган. Бик кызга биткә дә мин ашаган. Барысы да мин ашаганнар, Аллага шөкер. Карале. Әйтимә. Ярар. Мин әйтәсе килгән, әйтеп кала. Юк. Нишләп инде? Булды. Юк, әйтмим. Так, мин решила була әйтәм әле монысы. Сен монда нигә бакламыйсың? Шулай. А так можно? Сине ирәт, менә. Илмира, күренеп тора инде менә арсуга сату икәнлеген. Юк. Кая инде мен хәп пешереп бирәм. Менә өйрәтеп торам бит инде. Мин монда булганда. Шыратасым килмәде. Шыратасың килә дип ана тегендә ни мойкасы да, губкада. Теге средствосы да шунда. Юк. Син сөйләштерәсең, аннары башны бутыйсың аны. Буталмасын башым. Фикерләрем хисләнеп киттем. Ярар, дуэтлар, менә ярар. Бу вакыйгалардан соң инде ярар. Хәзер әйтәбез бит инде син аерылганнан соң дип әйтик. Берсеннән-берсе матур дуэтлар чыга башлады әле. Көтелмәгән кешеләр белән. Ансын да сөйләп китәсең. Сөйләп китик инде. Менә Марат Яруллин сине инде кияүгә бирделәр. Марат Яруллинга кияүгә бирделәр. Илдус дигән җегеткәме? Илдус Садыков бит әле. Илдус Садыков, Нурлат җегете кияүгә бирделәр сине. Анатсың. Юк, аның өчен киткәнмен икән башта. Илдус өчен киткән булгансың. Анысы Марат. Марат. Икесе әйләнмәгән җегетләр. Икесе әйләнмәгән. Ни өчен алар? Алар үзләре чыктымы, син чыктыңмы алар? Или син сорау бирәсең, ни өчен сразу икәү? Ни өчен сразу икәү? Берсе генә җитмиме? Юк инде. Нигә сразу ике дуэт икәтер? Шун мәгънәсендә ул дуэтлар инде Русланнан сыралып,
рөхсәте белән эшләнгән дуэтлар иде. Әле бу аерылганчы ул. Әйе, ул просто менә именно шушы вакытка туры килде. Туры килде. Әйе. Руслан җырлыйсы килми башлаган икән бит, аңлыйм. Бит иҗаттан Без бер банкетта эшләдек, Илдус һәм без Руслан белән икәү. Һәм Илдус шунда ук эшәү басып торганда, әйдә, можно бер дуэт менә сезнең хыял бар иде дип җырларга дип Руслан каршы килмәсә инде, Руслан каршы килмим җырлагыз диде дә, шулай җырлап яздырга булдык. Аннары Марат белән тоже TikTok төшергән ик Мәскәүдә. Нидер движение ясап. Әйе, просто так. Инде ул TikTokны бик каты алып бара икән инде. И шунда китте халык дуэт көтәбез дип язды да, и Марат әйтә, бәлки дуэт, әйтәм, берәр шигырь җибәрсәң миңа, мин көен язып бирәмен дидем. Көе синеке? Көе минеке, соңгы көе дигән җыр. Кара әле син. Нигә? Саттыңмы син аңа яртысын? Бәк Марат яртысын сатам. Юк, нишләп? Шуңа клип? Юк, ансы да Русланнан сораган, әйтәм, син против түгелме шулай җырласак? Юк. Диде. Әйе. И аннары шулай туры килде инде менә. Шушы дуэтлар Халыкка җитә калды инде. Чыгуы именно шушы вакытка менә. Әйе. Шуңа күрә. Хай, белмим дип. Юк, иртәрәк чыкса да, бәлки уйларлары, менә моның белән дуэт яздырды бит, шуңа күрә аерылган. Дуэт аркасында дип. Бары, әйе. Ничек булса да барыбер син гаепле була ди. Әйе. Ярый, мин күнектем идеме диген. Булдымы? Эльмира. Кирәк. Син миңа монда салдырттың да, һәм миңа моны ничек монда җәям? Ничек мине тыңладың монда бит, син үз башың белән эшләргә тиеш. Безнең тавыктакта бардыр дип уйлыйм, Эльмира, Менә бит. Менә бит. Җитәме? Җитә. Зуррагы бар. Юк, җитә. Бисмилла. Так. Бу безнең слоеное тесто. Моны даже катать итәсе юк, моны просто кисәбез. Әйдә, мин дә шулай нигә кирәк ул уку? Мин укудан гомумән куркам. Шулаймы? Хатын кыз кулында уку булса. Так, яңа пычак алабыз. Форма. Кисә белмим, кисә белмим. Булды инде хәзер. Чынлап та укуга сандырсың. Мин үзем аңламадым нәрсә сорат дигәнне, шуңа әйтәм. Мин бит бутерброд ясыйм. Монда нәрсә? Майда алабызмы бераз гына? Майла ала тора аласың. Майда ала торасың? Әйе. Әйе, эшлибез һәм. Менә монда башта сыр, өстенә нитәм. Әйме? Аннары моны матур итеп шулай куям, аннары тегендә. Әйдә, шулай. Әйдә. Менә берсен ясап сәтә берсен. Май бир әле, майны бир. Әзгәр бизан телен майда балабыз. Барыбер. Хәзер ясап карыйм инде бисмилlah. Миңа үземә кызык нәрсә ясарга теләгәнең синең. Так, анда нидә бар? Кас канаты күрәсезме, яшел төстә кас канаты? Кайта кас канаты. Мин шундый инде, мин итальянецлар күреп. Колым шулай итеп син. Төши яшелгә күнеккән. Так. Майладым. Әле бик сылап та булмый икән бу коткан бу ничектер. Ярар. Алла тапшырды нәрсә микән анда, белмим инде. Көлмәбез микән ахырында. Нәрсә килеп чыга? Берсен ясап күрсәт, берсен ясап күрсәтәбез, аннан соң китәбез без бер җиргә. Бер җиргә? Мама дигән җиргә китәргә булачак. Шуңа берне ясап күрсәт, мин күрәсем килә. Хәзер тукта, мин ашыктырма син. Аннары рекламада ясап. Син миңа әйт куй берне ясаганың бармы син хуннан? Эшләгән. Менә мондай берне? Юк. Бу әле син эксперимент. Конечно, син бит мондай әле бер ясаган юк. Кыярмы балыкның башта? Башта кыяр. Балык кыяр исенәме? Конечно, кыяр башта. Кыяр? Шулай эшләбез. Әйдә, эшләп карыйк. Миңа бик кызык шуны, мин мондай берне күргәнем юк иде. Эрер, наверное, матур итеп тәмлиттиреп. Алла бирсә, безгә берәү, икәү, монда безнең 4 генәсе, күп дигәне 6. Әйдә, Алла тапшырдык. Скене шулай итәбез дә. Бу синең үзенә күрә кичкенә генә мини пиццалар булачак. Улар кабарып пешәчәкләр. Әйе. Амында күпкә җитми дә бу кара менә. Китәне алабыз. 4кә бүләбез аны. Монсыннан бу икесенә. Бу икесенә. Менә шулай. Шулай гына беләм. Нигә? Танышык. Мин балыкны күбрәк салырсың дип уйлаган. Матур булсын менә шулай. Яратам. Булай матур булды үзе. Матур булды. Бирәсезме? Бирәм. Так. Ну ничего же.
Бирөө, экөө, Шулай екен. Мына максимум 6 болса, эде 6 ясыйбыз да. Ябыз да. Анасын аны духовкага сатабыз. Жамаат кабыз буны ишлегенде, сиз биргелеп барыгыз да реклама карыйсыз. ТМТV телеканалында тәмле күрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта Эльмира Нагыймова. Үзе генә. Бездә гомән исеме 2 елда үзләре генә киләләр. Булган бар бит икәү. Алай димә, дөрес әйттең үзе генә. Сиңа рубрика әзерләп куйдык. Рубриканың исеме Шәүләсеннән таны дип атала. Ягъни хәзер мин сиңа безнең дип әйтгәндә, мен коллегаларның силуэтын шәүләсен күрсәтәбез дә. Син шул силуэтка карап, искә төшереп, так бу мөгаен шул булырга тиештер дип. Бу точно. Не бит бу. Теге күрше Филипп Киркоров мәсәлән, дип әйтергә тиеш буласың. Сөйләштекме? Сөйләштек. Әзерме? Мин сиңа оригиналында күрсәтәм аннан соң. Ярар. Хәле иң беренчесе башлыйк әле менә бу кешедән. Ya kimning silueti? Bu xатын kız indimi? Özüm yaşagan özgüne. Yok, bu min түгел инде. Нишләп син түгел бу? Апа җире сиңа охшаган. Минем шундый фотосессиям бар. Анда фотосессия бөтен кешенеке дә бар. Хотя мин ашаган. Димәк, синең җавап бәрикә эш бу. Эльмира Нагыймова һәм бу совершенно дөрес җавап. Да? Менә бит әйтәм мин. Бу фотосессия кашан булды бу? Ничә ел? Бу 2 ел элек. Күрдеңме, мин монда үземнең чәчләрем монда хәзер ак. Агарды дисеңме? Бу үзең чәчләрең түгел. Үземнеке монда. Монда кемнеке? Монда буялган. Бу исем шулай дип. Үземнең төсем. Төсем дигән син үзеңнеке дигәч беләсең мин теге. Күрәсеңме? Монда үземнеке. Хәзер ябыштырдым. Парик кидем. Күрәсеңме монда иреннәр үземнеке. Хәзер куйдым менә алып. Күрәсеңме монда тешләр үземнеке. Менә хәзер. Булды инде. Күрәсеңме бырын менә. Сия булды китек. Моны танырсыңдар дип уйлыйм инде. Салават абыйга шуны. Улма? Ул? Улма? Яра. Ну, сиңа гомумән менә бу вакыйгалар булганда дип әйтгәндә, шалтыраттымы коллегалар? Так. Бик күп коллегалар шалтыратты. Шалтыраттымы? Юк. Юк. Кемдер әйткән, имештә Салават абый шалтыраткан дип. Салават абый Русланга шалтыраткан. Русланга шалтыраткан. Ул дөрес хәлме соң? Дөрес. Нәрсә дип әйткән Салават абый? Белмим, нәрсә әйткәндер. Ölüm. Ölüm. Şöyle bir etken mi? Bilmiyorum. Yara bilmiyorum dedin yarar. Kitle kaldı ataba. Bir kızıklı boy mu? Bu hatın kızıydı elbette. Hatın kızıydı mı? Onday kupşa hürmetler öyle. Gülnaz Safarova değil mi? Tugel. Yok mu? Bilmiyorum nasıl. Bu fotosessiya küptenrek bulgan idi. Ziya Nigmatulina. Tağın bir varyant kaldı mı? Mine kara. Sen Gimay. Ey, молодец indi. Hakikaten fotoğraf bu koyan tapkanlar bu fotosessiyani. Bu Allah qaşanlı fotosessiydi bu qayki gerek. Motor. Sen ko'rmaga turunda aytding, o'zi turunda? Yo'q, o'zi turunda, birinchi o'zi turunda. İyi rahmat. Tak, ну, mana shu simlarga aytishimdir deb o'ylayman. Bu endi Sharapov. Ramil Sharapov. Kinganing afishalarida o shu fotoni qo'yib qo'y. Ramil Sharapov, Sharapjon. Tekrar javob bo'ldi bu. Aldag'isi tak. Ne bu kim bo'lar ekan? Bilmayman. Chiqtirib nima bo'laroq? Ну, Iratmi xotin qizmi? Iratni tonuvi yengilroq, xotin qiz qarandalar. O'zimnigina tonadim men. Iratlarga e'tibor etasan. Kimga e'tibor etayapsiz? Endi durustmi? Monsum bilmayman. Aydali. Kim jırlarini tinglab o'sding sen? Zeynep. Familiyasi? Farxatdinova. Nechuk tanımadım. Men sen yerdan etkashim bir so'zgina aytdim. Shundoq qilib oldim. O yara, молодец. Ketdik alg'ata va hozir kim qoldi ekan bizni? Mana bu 100% tanıysan sen. Aydar Galinov. Ana tanımam ekan degul anadagi stoykasi firmani deb aytganda. Ayya. Shu. O'zi. Tak. Ну, а сен kimni shultiribdi shuni aytdim. Yo'q, endi aytmayman. Aytdingizmi? Ayttirgan. Kengashlarni aytdilarmi?
Теңештәрен. Әйтмим кем шалтырган нигә. Ну нәрсә әйттеләр? Ну мен шалтыратып поддержать иттеләр. Дөрес эшләнсен дигән күйшеләр. Булдымы? Ират шалтыратып менә ират җырчылар шалтыратып, исә коллегалар иратлар әйтеп, молодец, дөрес эшләгәнсең дип әйткәннәр. Кем Русланны белә, кем мине белә, бөтенесе дә әйттеләр. Молодец, дөрес эшләгәнсең. Ярар. Бер сүзем алдау түгел. Ничек бар шулай әйтәм. Ират инде бу. Кроссовкасынан танарга кирәк моны. Кроссовки бугай. Галюшка да шуңа дип кара. Галюш кигән кебек ягына. Белмим. Беләсең инде. Белмим дим. Татар башкорт эстрадасының моңлы сундугышы. Тукатылың. Исеме? Ришат. Молодец, менә бит, белдең. Менә. Дөрес әйткәнмен, кроссовки дип әйткән. Футболка, кроссовка. Ришат тукатылың. Шалтыраттымы? Юк. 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 Haydi ama sen ne diyorsun? Прическасынан танарга тиеш. Элвин Грей. Ягъни Радик Юлиякшин. Болды. Ну, бетте бу гайманда. Бу соңгы фотография дикебек, карыймда тизгә. Болды? Яхшы. Жиңдим. Почти. Ну, әле табаны жиңдең бу якка билгесе. Ансын түгел, бу ни дәди? Бу минем уйлавымча Булгандыр инде. Булып чыга керек. Чөнки монда безнең бит камырның да пешү керек, шулай бит. Ярар тагын сөйләшик инде, иратлар турында. Әйдә, серләшик. Инде ярар сине тегендә теге җегете бар, бу җегете бар диләр. Айгышкач. Кадәре. Шагалисыннан кирәк инде күптән. Син турда хыялым җире бирим. Үзем дә балаларымны алып китәм, Москвага, Питер. Менә шуннан әйтәм, булды язучылар күп булды алай. Өйләнмәгән җегетләр. Әле дә язалар һаман, хәзер язучылар артты Instagramда. Мин аңа игътибар итмим. Менә иң сәер тәкъдим нинди булды? Иң сәер тәкъдим үзебезнең танышлар арасында менә шулай минем бик өем бар. Аның турында берсе дә белми, 2 балам белән алып китәм шунда. Үзеңне дип шунда яшәрсең. Акча биреп торам. Әйе. Син диктәчитлектәге бер кыш булырга тиеш. Әйе, шундый тәкъдим булды. Мин просто шок каттым. Чил кешене беләдер. Безнең коллегалар арасында. Безнең вообще, әйе. Тусовкада. Танышларыбыз арасындагы кеше. Ай. Мин Киркоров. Максим Галкин. Андый ниләр белән миңа чыкмагыз. Yo, гомумән ярар син киләчәгеннән чирәк күрәсең. Аңлыйм ди иҗатта тулайым, шулай бит. Син диге барыбер инде хатын-кыз үзен корбан итәргә тиеш түгел, балалар дип кенә, шулай бит. Мин аңлыйм, балалар үсә. Минем хәзер балалар иҗат. Ну, аңлашылды, әгәр дә бу теоретик рәвештә бармысың берәр иратның шансы менә. Син күңелен яулый алырдай берәр ират. Киләсе елларда юктыр бәлки. Пока. Минем пока вообще бер нинди мөнәсәбәттә дә буласым килми. Керәсем килми, ул бергә минем әле. Моннан да айнысы килә дип. Бу чынлап әйтәм, юк. Минем менә балаларым иҗатым. Менә алар өстендә эшләр. Гомумән Ансы ничек була, шулай була. Килеп чыкса. Кияүгә чыгасы килми точно. Ишеттегезме? Так что вакытыгызны әрәм итеп анда язып, Instagramнарга, директларына, WhatsApпларына вакыт әрәм итмәгез, яме? Җырларын тыңлагыз. Җырларымны тыңлагыз. Клипларын карагыз. Әйе. Иҗатымны карагыз. Бик әгәр дә теләгегез булса, бар шундый бер донат дигән YouTube канал бар диләр мәсәлән. Үстерү өчен донат. Пожалуйста. Рәхим итегез. Ансы өчен без каршы түгел. Донатмы? Ярар, аңлатам. Бу да безнең донат атыгыз, донат менә нигә YouTube каналы ганда берәр кая. Яңа атсагыз да була. Донатны. Юк, лучше миңа атыгыз. Мин каршы түгел. Донат өчен мин. Донат өчен. Ул донатны бит кулланыр. Юк, ул финанс, ул ярдәм, донат дип атап бик күп YouTube каналларда, менә ул Рәсәй эстрадасында, мен өлкәсендә дип әйтик, ул дөнья күләм практика. Мәсәлән, шул каналны үстерүгә финанс ярдәм итәргә кемдер 50 сум, кемдер 100 сум. Анда да син 1 миллион кешеләр, анда донат кнопкасы була, әйтеп куйм әле. Бейсә берәр кино төшерергә теләр кешеләр, яме? Тәриясә клип төшерергә. Дуслар, клип төшерергә.
финансияга yok yardım etesizmi? Просто тиги анда тиги сұрап тұрдым yardım etегізін деп. Кішілер айтты, о, афанаттар, иде, конечно. Bir 10 мың кіші 10 сум атты, бұл бұлай 100 мың. Шулай болады. Бола дейм, бола, шындай бірде, бола, шындай бірде бар. Міне. Кнопкасын ошарсын данат дейді. Айма? Ошарға керек ме? И все, 100 мың, бір клип әзір, аның қарау бітің кіші қарайла. Бітің кіші оңала сум атты. Міне бит. Математикадан менің бешлейді. Почти 5 минусым дияра. Бұл да, біздің әлегетігі бутербродлар пішіп шықтылар, қазір біз аларына. Нәрсеге сузарға еп, заны қазіргі олабыз. Біздің бір әби бар, бұлды шатырған. Мені бұрда қайым келіп кеттің ма? Так. Болған мекен бұл? Болған мекен бұл? Матыр көріне, қарайлы. Матыр келіп шыққан. Айтамет сыр әрі деп. Не берәлі? Шәнішкі, уилкі. Аны бейсен дәйяры ебет. Мен осында берем. Міне бет. Ого! Матыр келіп шыққан. Мұнда білесің кім маладис? Пешні яғушы маладис. Пешні дұрыс температурада ішлетуші маладис. Яғни мен. Өзіңді мақтамасам. Тұрыштар жоқ. Мына шондай бірлер келіп шықты біздің жамағат. Паралыз. Yaşap болған. Әйде дегустациясы болса. Әйде. Тәлінге апиярыз, әйме? Я жамағат, ең қызық момент келіп жетті. Біріншіден, қызығы нәрсеге тәмілімі жоқ мұнсы. Менің ойлауымша бұл тәміледір енді. Екіншісі, нәрсе келіп шығарға тейші білесің, Эльмира? Әйде, мен мұнда жіберділер, қатта фотосын түгіл, анышық ішленгенін. Видеосы менде бар. Әгер сен әзір болсам, мәне қараншық бұларға тейіш иді о. Тоқта қазір яңа башында башлайбыз. Кеттік қарай башла. Міне жайдылар. Тугарек апкистілер. Түзділер. Духовканы сен дөрес білгенсің. Пішіріп алда көрдің ме? Пішіріп алғаш, міне бұларын барсын бірге батлар. Яра біз аны бұлғатқан деп. Соған егенде. Кистілер де екіге. Көрдің міне шындай бірді әкеп шық. Қабымлық кебеге бір келіп шықты енді бұл. Қайсы бірсіне қиярыны турап, қайсы бірсіне қатта ансында бейленмеген болар ем. Әгер де принципін сен аның қыт шылай ішлеген болсаң, яқынша. Әгер де қамырны айырым қыздырып, дәстірәге пішіріп, мәне шөйтіп үстіне соған болсаң да, мен сені әлі жеңдірер едім енді. Бірік ашылана көрмейінді. Тегілей бар ба, не догадалась бы шылай пішіреге? Әйде қауап қарайбыз. Әйде. Бәлкім өне ашарлық түгілдір бұл. Нормально енді. Қапшақ берелі. Қосын. Жамағат, кәмілі болған бұғай бұл. Соны бет келешмен де ауызына зор деп ашып. Бұялы біттім бұғай енді. Ничего. Бет болған. Бұлай да тәмді. Қара тоқтай алмайлар, Икәу. Жоғашы келі. Эльмира, тәмі яғындан тәмілі болған шынақта. Анысы үшін сеңа бешілер. Өзіңе салфетка алдым, я жоқ ема? Бар. Рахмет. Неге білән? Аруланы білән. Я жамағат, шылай тұрып, тапшырыбыздың кенер спонсоры болған Көкмара метасы отсаба. Азабынан әлігі таба, бізде қала. Бізде қалмай бір рецептіні елошыға азотабыз, яма Эльмира? Эльмирадан деп қабыл етерсіз. Нәрсе айтабыз, Көкмара заводында шыққан табалар, кәстрүллер, қозанларда, түрлі сауытларда пішірі шының қәтлі, жайлы шының қәтлі, рәхат шының қәтлі, көңілі қам шындай тәмілі келіп шыға, онда пішкен ризықтар. Хәтті әлі оланы Эльмира білмейше де ясады, мен ансы үшін респект. Ойлап шығардым бет әлін жектер. Моторда келіп шықты, ол бет моторлыққа, бек мотор. Мен мұнда енді тегі ойлауымша тәмі бойынша олардың бірін сәсіде айырылмедір. Мен де қалса шулай енді. Мұнда көресің. Көкмара табасында пішуі плюс болды енді мұның. Қияр пішті зато. Пішкен қияр қойыңыз шарыңа. Ашан бәй пішкен қияр. Пішкен қияр енді ол тегі суығына анын кетіп бар, ол қияр 90% судан тұрады ерлік. Жамағат, Көкмара кейбітлері Бараларының өзлерінің фирменді кебетлері Көкмарада, Қозанда 4 кебет, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, Мосин урамы 23Б, Ленинградские урамы 27. Яйса интернет
кибеттен кіріп ала аласыз. Аларның башлык Instagramда үзләренең аккаунтлары Кукмара Посуда һәм дә инде Кукмара Official дигән бар. Төрле акциялар булып тора, төрле кызыклы рецептлар үзләренә дә бар. Барып кайтам әле. Барып кайт. Менә машинага багажник тутырып, монда калды инде мин. Булмады. Ярар инде хәбәр булып. Булмады бит инде. Нишләтим соң дип. Мин бик тырышкан син аны тотсаң. Ярар, үзең сатып алырсың. Үзем сатып алам. Сатып алырсың. Аллаһ шөкер. Илмира, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Кыюлык табып, инде мондай хәлләрне кемдер үзенә дә бикләнергә мөмкин. Нәрсә теләп калам инде. Чынлап та балаларыгызны дип әйтәм, балаларыгызны үстерешергә ул да ярдәм итсен, Руслан да ярдәм итсен. Үзең дә дөрес тәрбия бир. Әтиләренә каршы инде аларны бер качанда көйләмә. Юк. Барыбер әти булып кала, берничә алмый. Анда сезнең арагызда булган мөнәсәбәтләр ул бар тик сезнеке генә. Ул сезгә генә кала, икегез арасында гына. Шулай булып калсын. Һәм берничә тамашачыларга да кагылмый ул. Берничә хейтерларга да кагылмый. Ул бар тик үз араларында, үзләре билгеләрләр. Ярар чыккан инде берничә алмый. Хәзер вакытны тегә кирәк пешерү. Шулай бит. Алга карап, иҗатында да гирләп барсын. Ходай Аллаһ Тәгалә насыйп итсен сиңа барыбер киләчәктә үз ярыңны сине ышанычлы ир-егет табырга. Амин. Амин. Нәшин ир-егет булсын. Балаларыңны ашат. Шаяртам. Ярар. Тәмле рецептлар белән якыннарыңны, туганнарыңны, балаларыңны сыйлап тор. Шуның белән шул Илмира иҗатын гирләп торсын. Балаларың исән сау булсын. Үзең сау сәламәт бул. Һәм яраткан тамашачыларың өчен рәхәтләнеп, җиң сызганып иҗат ит. Амин. Рәхмәт бизер булат. Теләкләрем булса әйтә аласың, мин әлегә ашый торам. Үзең тамашачыларга, ТВ телеканалын караучыларга. Яңа еллар бар, тик яңа уңышлар алып килсен, ширләмәгез, исән сау сәламәт булыгыз. Һәм инде әлбәттә инде мин үз йөрәк аша чыккан җырларым белән сезне сөендерергә тырышырмын, Алла берсе. Бу елда да, киләсе елларда да. Иң мөһиме исәнлек булсын. Шулай җана. Калганы Була. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм тәмле керәшне һәр атна саен ТВ телеканалында күзәтеп бар ит. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын. Без хәзер ашыйбыз.